Дала Зәйе елгасында махсус корал белән балыкчылар бәке тише. Зур булмаган тишемнәр бу юлы балыкларны коткару өчен. Мондый ысул суга кислород үтеп керергә булыша. Быел сулыкларны каткан. Зәйнең елга күлләрендә 30-40 см канлылыкта боз ятса, кайбер урыннарда 70-кә кадәр җитә. Biz үзебез генә монда бер-ике лунка тишеп, бернинди файда юк. Менә күмәк балыкчылар белән эшләгәндә безнең эшебез дә күренә, һәм безнең файдабыз да булачак. Безнең балыкларыбызны саклап калырга. Чөнки хәзер самый аларның кислород җитми торган вакытлары. Зәмхәриш салкыннар да балыкчыларны куркытмый. Урамда -25 градус суык. Без килгәндә Баграш буясында балык тотучылар бар иде. Комитет әгъзалары аларның да махсус бәкеләр ясауларын сорады. Бер кеше бораулап 20 тишек ясаса да, бу боз астындагы тереклек өчен зур ярдәм дип белгечләр. За счет этого самый будет поступать кислород, чтобы вот эта лунка не замерзла. Когда замерзнет лунка, совсем другой самый этот. А водоний будет препятствовать замерзанию, и плюс самым, значит, кислород будет попадать в данный момент через эту лунку на этот водоем. Бәкеләргә камышлар куеп чыгу да файдалы. Көпшә ролен башкаручы сабак аша суга кислород үтеп керә. Әмнә бу шарлауык дип йөртелүче сулыкта кышында су катмый, шуңа күрә балыкларга кислород тулысынча җитә. Сулыкларда бәкеләр тишу боз өрегәнче дәвам итәчәк. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.